Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Унике районынан 32 команда. Түбән Камада Бүтін Россия бәйгесінің республика этабы башланды. Эш сәфәре Татарстан Фәннәр Академиясы президенты Түбән Камага килде. Заказчылар белән тәэмин итүчеләрнең турыдан-туры хезмәттәшлеге, дәүләт һәм муниципаль учреждениелары һәм бизнес вәкилләренең семинар киңәшмәсе узды. Тулы зал, көчле алкышлар. Рөстәм Асадуллин туган шәһәрендә өр-яңа концерт программасы белән чыгыш ясады. Нефтехимик Ак Барска каршы. Татарстан командалары матчы нәтиҗәләре. Булачак инженерлар пилотсыз системалар белән идарә итүдә ярышалар. Түбән Камада Технопатриот Бүтән Россия бәйгесенең республика этабына старт бирелде. Анда Татарстанның 12 районыннан 32 команда катнаша. Алар өчен төрле биремнәр әзерләнгән. Иң яхшылар җир өсте робототехник комплекслар марафоны дисциплинасында билгеләнәчәк. Тулырак алдагы материалда. Бу хәрби танкның кечерейтелгән варианты, оның белән махсус пульт ярдәмендә идарә итәләр. Үз осталыкларын Технопатриот Бүтән Россия бәйгесенең республика этабында катнашучылар күрсәтә. Яшьләр чыгышларын Татарстанның Фәннәр Академиясы президенты Рифкат Миннеханов та карады. Бакчадан башлап, мәктәптә зурлар бергә шундый нәтиҗә өчен теге туктала тагын сорау түгел, аны бангыл шулай кирәк. Бөтен яшьләрдә. Суда йөритә, җирдә йөритәгән беспилотниклар белән шөгыльләнергә кирәк, бергә шөгыльләнергә кирәк. Аерымына шөгыльләнеп, бу көндә дөрес түгел. Ярышта Татарстанның 12 районынан килгән 32 команда көч сынаша. Һәр берсендә 3-шәр кеше, 2 укучы һәм аларның остазлары. Катнашучылар өчен төрле биремнәр әзерләнгән, беренче ярдәм күрсәтү, пилотсыз системалар белән идарә итү, автоматны сүтеп җыю. Бүген конкурсның 2нче көне. Бүләкләү тантанасы 12 ноябрьдә узачак. Җиңүчеләр җир өсте робототехник комплекслар марафоны дисциплинасында билгеләнәчәк. Ярыш Түбән Камада беренче тапкыр үткәрелә, әмма планда аны дәвамлы итү ди Радмир Биләев. Альбина Вәлиева, Вера Муратова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Татарстан Фәннәр Академиясы президентының Түбән Камага эш сәфәре программасы эчтәлекле. Рифкат Миннеханов Камский артыкта уза торган Технопатриот Бүтән Россия бәйгесенең республика этабы барышы белән танышканнан соң берничә мәгариф учреждениесендә булды. Дәрәҗәле кунак Сибур Интех инновацион белем бирү үзәге, Түбән Кама химия технология институты, Николай Лимаев исемендәге нефть химиясе һәм нефть эшкәртү көллияте эшчәнлекләре белән танышты. Республиканың 5 район вәкилләре Түбән Камада очрашты. База креатив индустрияләр үзәгендә сатып алулар буенча дәүләт комитетының зона семинары узды. Анда 400-гә якын кеше катнашты. Булар башкарма комитет, дәүләт һәм муниципаль учреждениелар, шулай бизнес вәкилләре. Заказ бирүчеләр һәм тәэмин итүчеләр өчен 2 мәйданчык оештырыла. Дәүләт комитеты рәисе Марат Зияддинов билгеләп үткәнчә, зона семинарларын уздыру республикада дәүләт сатып алулар системасы нәтиҗәлелеген күтәрү эшенең мөһим өлешенә әверелде. Бу районнарда заказ бирүчеләр һәм тәэмин итүчеләр белән турыдан-туры хезмәттәшлек итәргә, канундагы яңа үзгәрешләр турында фикер алышырга һәм иң яхшы тәҗрибәләр белән уртаклашырга мөмкинлек бирә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077.
Рөстем Асадуллинның туган шәһәрендә үткән өр-яңа концерт программасын тамашачы җылы кабул итте. Туп-тулы зал, көчле алкышлар, чәчәкләр халык мәхәббәтенең иң зур күрсәткече. Сәхнәгә купшы киемнәр киеп чыкмаса да, чит илләрдә төшерелгән клиплар тәкъдим итмәсә дә, Рөстем Асадуллин тиз арада үз тыңлаучысын тапкан автор башкаручы. Татар эстрадасына ул яшьлегем җыры белән ургылып керде. Концертның кайбер мизгелләрен бергәләп карыйк. Халыкчан тавышы, үзенчәлекле хәрәкәтләре әйтерсең лә тамашачыны сихерләп куя. Зал туп-тулы. Концертка килүчеләрнең яшьләре төрле. Барысы да Рөстем Асадуллинның җырларын яхшы беләләр. Мои песни слушали, да? Ну, песню знаешь. Рөстем Асадуллин татар эстрадасында чагыштырмача яңа исем дияргә була. Сәхнәгә ул яшьлегем җыры белән ургылып керде. Ләкин җырчының уңышка ирешү юлы гади түгел. 18 ел гомерен музыкага багышлый. Яшьлегем минем дигән җыры, авылда үскән, шылтыр чишмә безнең авылда әбидә иде. Шуны искә төшереп, клиплар авылны төшердем, аны җырын куеп, бик яратып тыңлыйбыз, күңелне ача, үзе безнеке бит әле ул. Ниже камснека дигәндәй. Яратабыз, үзе яратабыз. Уңышлар телибез аңа киләчәктә. Рөстем Асадуллин белән дуслар. Тавышы мотор своеобразный инде дигән. Үзенчәлекле үзенә күрә, үзенчәлекле менә аерылып тора. Молодец. Без Шалыдан килдек, чөнки быел Асадуллинның концерты Шалыда булмый, икенче ел. Шуның өчен Ижевскийга килергә уйладык. Булай җырлары шуй, самый популяр җыры инде теге шылтыр чишмәләре. Башка җырлары да шуй, яңа репертуар, яңа җырлар була диделәр. Шуңа килергә уйладык. Җырчының эш графигы бер елга алдан сәгатьләп язылган. Уңышлары өчен тормыш иптәшенә дә рәхмәтле. Гөлназ администраторы. Түбән Камада исә Рөстем Асадуллин өчен иң тугры тамашачысы һәм киңәшчесе, әнисе. Әни менә хәзер сәгать утырачак. Мин аның янында дулкынланам и все. Мен шушы чәчәкләрне аңа бүләк итәсем килә. Менә аның аңа язган җырны җырлыйм бит инде. Ул шул гына дулкынландыра. Яңа сезонга җырчының 100дән артык концерты билгеләнгән. Гастрольләре Түбән Камадан башлый. Өр-яңа программасын тамашачы җылы кабул итә. Туп-тулы зал, көчле алкышлар, чәчәкләр. Халык мәхәббәтенең иң зур күрсәткече шул. Нефтехимик Акбарска каршы Түбән Каманың Боз сараенда ике Татарстан командасы очрашты. Арена туп-тулы иде, Казан клубы уены кызу башланды. Беренче периодның 11 минутында алар исәпне ачтылар. Аннан соң тагын 3 гол керттеләр. Бүреләр 3нче периодта гына уңышка ирешә алдылар. Нәтиҗәдә матч Акбарс командасы файдасына 4-1 исәбе белән тәмамланды. Киләсе уен 14 ноябрьгә билгеләнгән. Нефтехимик Мәскәүнең ЦСКА клубын кабул итәчәк. Хоккей кичке 7дә башлана. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.